Шәһәр эчендә шәһәр 5000 ярымнан артык чит ил кунагы һәм WorldSkills әләмен күтәрү. Бүген Универсиада авылында тантаналы рәвештә WorldSkills авылын ачтылар. Чемпионатка 63 илдән килгән делегатларны Татарстан президенты һәм WorldSkills International җитәкчесе сәламләде. Универсиада авылындагы шартлар ничек итеп WorldSkills'ка яраклаштырылган? Киләсе материалда. Поднять флаги. Менә ул тантаналы мизгелләр һәрбер илнең һәм WorldSkills сәламен күтәрү 63 илдән делегатларны Рөстәм Миннеханов һәм WorldSkills International президенты Саймон Бартли сәламли. Хәерле көн, кадерле дуслар. Добрый день, дорогие друзья, гости чемпионата. Мы желаем вам хороших соревнований, успехов вам. Большое спасибо, что вы здесь вместе с нами. Күтәрелгән әлемнәр ирешелгән уңышларыбызны һәм алда әле зур юл булуын символлаштыра. WorldSkills сәләме чемпионат үткәрелгән һәрбер илдә сәяхәт итеп кайтты. Бүген монда Татарстанда булу минем өчен зур дәрәҗә. Рәсми ачылыштан соң өйгә таралыш юк. Кайсы ил ничек булдыра, тантананы шулай дәвам итте. Шәһәр эчендә шәһәр WorldSkills авылын бу көннәрдә нәкъ шулай дип атыйлар. 5000 ярымнан артык катнашучы, кунаклар, конкурсантлар, аларның остазлары. Һәм инде күргәнегезчә чемпионат дип аталган зур бәйрәм инде башланды. It's beautiful. Бик матур бәйрәм, шәһәрегездә бик матур. Шулай күңелле каршы алганыгыз өчен рәхмәт. Универсиада авылы ул заманча экологик яктан чиста микрорайон, төп ярыш мәйданы Казан Эксподан нибары 20 километр ераклыкта урнашкан. Гомуми территория 53 гектар, шуларның 38 гектарында менә шушындый матур заманча корпуслар. Кызганычка каршы без әлегә бүлмәләргә кирә алмыйбыз, әмма оештыручылар ышандырганча, анда катнашучылар өчен барлык шартлар да тудырылган. Чемпионат вакытында Универсиада авылы буйлап менә шушындый электромобильләр йөриячәк, аларны башка төрле әйткәндә шаттылар дип тә атыйлар. Бик уңайлы, табигатькә карап хузурланып барасың. Бу чемпионат вакытына махсус булдырылган ял зонасы, интерактив уеннар, мастер-класслар, ярышлардан бушаган арада һәркем үзенә шөгыль таба ала. Иске гадәт буенча күпләр, хәтта без үзебез дә бу урынны Универсиада авылы дип йөртәбез, әмма чемпионат барган вакытка ул WorldSkills авылы дип атала, без экскурсиябезне дәвам итәбез. Менә биредә төрле кул эшләре белән шөгыльләнәләр, шунда бер-береңә открыткалар җибәрергә мөмкин, хәтта компьютер уеннары да каралган. Инде стресс кичерсәң яисә бик каты арсаң, менә шушындый массаж утыргычлары куелган. Хәзер без аны сынап карыйбыз. Искиткеч. Мин монда калам. В ежедневном режиме Кич сайын концерт программасы каралган заманча мәдәният белән генә түгел, татар халык гореф-гадәтләре белән дә танышалар. Бу чит ил кунаклары өчен бик кызык. Монда көн сайын ниндидер чара, мин инде авылның һәр почмагын карап чыктым. Бик күңелле. Казахстанга сәлам әйтәсеңме? Салем, Казахстан! Менә безнең егет-кызлар Россия җыелма командасы. Шунда ук Кытай, Мексика. Мексика делегациясе бик кечкенә, әмма бик хисле без. Монда килдек, Казанны шаттык һәм җиңүгә өметебез зур. Эшче һөнәрләрне сайлаган егет-кызлар бер көнне дә хезмәтсез уздырмый. Илләр арасында дуслык һәм бердәмлек символы булсын дип һәрбер ил вәкиле үзенең агачын утыртты. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.